Шакирова Эсина, 7 яш, ауылым. Син ауыл, рахмет сиңа, гүл үзеңә тартып торасың. Кайткан чакта әллә каян безне гүя көлеп каршы аласың. Бүген синдә матур бәйрәм уза, барыбыз да шуңа җыелдык. Ауылга кайтабыз җыелыгыз дигәч, әнә белә шундый шатландык. Әби балам синдә ничә еллар, матур гына гомер кичерә. Монда кайткач күңелемә хәл, шуңа монда кайтасы килә. Җәһәт җирендә торсак та кайнасаң моңа якын. Каникулда ял иткәндә кайтырга ясын тагын. Тирә-якта ана биек таулар, әллә каян сәлам бирәләр. Гүя алар әллә каян миңа, кайттыңмы балам дип дәшәләр.